Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Кояш, су, рәхәтлекне тоючы яшьләр, бу җәй. Сәлам, кызлар! Сәлам, егетләр! Әлбәттә, җәй, җәй инде. Җәй көнне өйгә бөтенләй керәсе килми. Әйе, яшьләр барысы да урамда, кемдер саф һава сулый, кемдер сәламәтлеген ныгыта, ә кемнәрдер романтик очрашуда. Дуслар, бүген дә без сезне романтик очрашуга чакырабыз. Эфирда яшьләр тукталышы. Без башлыйбыз. Романтик очрашу дигәнебез Сезне кичке Казан буенча сәяхәткә чакыру иде. Гомумән, дуслар, сезгә Казаныбызның кайсы җире аеруча ошый? Менә үзеңә сиңа кайсы җир ошый? Миңа шәхсән Казан Кремле. Чөнки менә ничек дип әйтим, Ваня, менә шунда килгәннән соң мин тарихи Казан белән күзгә күз очрашам. Нәкъ менә шушы тарихи урында 1 июнь көне Шаян ТВ каналының үз мәйданчыгы иде. Кем дә кем бу бәйрәмне күзәтмичә калган икән, бездән тукталыш. Халыкара балалар яклау көне шул уңаеннан Шаян ТВның үзенең мәйданчыгы бар һәм без безнең шаяннар белән исәнләшеп киләбез. Әйдәгез, бишле барыбыз да, әйдәгез. Беренче июнь көнне Казан Кремле гөрләп торды, чөнки монда бөтен Казанның балалары җыелды һәм иң беренчедән Шаян ТВ хезмәткәрләре белән зарядка ясадылар. Шаян ТВ мәйданчыгында балалар өчен төрле кызыклы мастер-класслар да үтте. Анда кәгазьдән әкиятләр ясадылар, төрле матур рәсемнәрне буядылар, алып баручы ничек итеп дөрес суларга тиеш икәнен дә күрсәттеләр. Һәм инде безнең химик та үзенең файдалы тәҗрибәләрен күрсәтмичә калмады. Безнең өчен инде без күчтәнәч өчен мондый беренче июнь балалар көненең дә рәхәт көн, бәйрәм көне юктыр дип уйлыйм. Балалар белән рәхәтләнеп уйныйбыз, фотоларга төшәбез. Шундый күңелле, шундый рәхәт. Безнең песиләрнең, итләрнең ничек хәлләр? Минем искиткеч яхшы. Минем дә без икәү рәхәтләнеп балалар белән, күп балалар белән таныштык. Әйе, алар белән шундый күңелле. Яхшы, яхшы. Шигырь сөйли беләсең дигәннәр иде миңа. Әйдә сөйләп җибәр әле. Әйтәлек күбәләк, чирәшек берәрәк, күкәйләр күпершеп, армыйсың син эшеп. Балалар бик яратып, битләренә төрле рәсемнәр дә ясаттылар. Аквагримга зур чират төзелгән иде. Син нинди рәсемне ясыйсың битеңә? Футбольный мяч. Футбольный мяч, футбол яратасыңмы? Просто футбольный мяч. Яра, сиңа уңышлар, бәйрәм белән сине. Балалар ничек кәефләр, ничек бәйрәм? Шәп! Шаян ТВ карап шәп бала! Балалар яклау көне Шаян ТВ майданчыгында шәп үтте һәм барлык килгән бала күтәренке кәеф белән китте. Балаларны яклау көне уңаеннан үткәрелгән бер кызыклы чара белән таныштырыйм әле сезне. Ул Түбәтәй рестораны үткәргән рәсемнәр бәйгесе. Һәр бала үзенең күңеленә хуш килгән рәсем ясап, аны тәмле күчтәнәчкә алмаштыра алды. Рәсемнәр бик күп төрле һәм үзенчәлекле иде. Я нарисовала губка Боба и его питомца улитку. Он как бы веселый, в его мультиках он как бы э, смешной э, с своими друзьями. Э, очень крутой мультик. На картинке я изобразил главного героя мультика «Уходи, единорог». Э, потому что я часто смотрю с братом Диснея, и этот мультик там показывается. И мне просто пришло в голову его нарисовать. Да, фиксикларны ясадым. Симка и Нолик. Бу чара чыннан да зур бәйрәмгә әйләнде. Аниматорлар, күңелле уеннар, рәсемнәр ясау, яңа танышулар, болар барысы да әлеге чараны онытылмаслык итте. Чара катна, балалар катнашалар бу чарада. Алар рәсемнәр ясыйлар һәм ул рәсемнәрне монда безгә Түбәтәйгә килеп алмаштыралар Кәләпүш дигән шундый детский наборга. Һәм ул рәсемнәр аннан соң шушында безнең ресторанда без аларны элеп куябыз. Һәм һәр кеше килгән кеше ресторанга ул анарга ошаган рәсемгә инде мин үзенең тавышын бирә. Әлеге бәйге бәйге генә булып калмыйча, билгеле бер традициягә әйләнер дигән фикер бар оештыручыларда. Димәк, искиткеч балачак бәйрәмендә киләчәктә сез дә катнаша алачаксыз. Яшьләр тукталышы нәрсәдән башка була алмый? Әлбәттә инде Алгарыш сәхифәсеннән башка. Һәм әлбәттә без сәләтле яшьләр белән танышуыбызны дәвам итәбез. Таврида, бөтен Россия буенча яшьләр арасында бик популяр һәм заманча форум. Ләкин күпләр аның масштабын һәм мөмкинлекләрен тулысынча аңлап бетерә алмый. Фирүзә, сәлам! Әзрәк кенә Таврида форумы турында безгә сөйләп китсәң иде. Мин форумга 5 тапкыр инде барган идем. Безнең 2015 елдан ул бара һәм бу елның бишенче тапкыр юбилейный Таврида була инде, әйме? Бу елны 15 төрле сәнгать өлкәсендә сменалар була һәм без бик күп, күп, күп яшьләрне көтәбез Крымда һәм безнең бу елда инде бухта, Капсель бухтасында була. Яңа территория, бик зур, бик, бик матур. Шәхсән синең өчен Таврида фестивале нәрсә ул һәм ничәнче мәртәбә син инде анда катнашасың? Таврида форумы минем тормышымда бик зур урын ала. Шуңа күрә мин һәр-һәр вакыт, һәр ел анда барырга тырышам. Балаларга да, катнашучыларга да ничек анда булуын сөйлим, булышам, анда барырга булышам. Мин 2006 елның ахырында грант алдым минем проектыма һәм монда Казанда мин үземнең проектымны эшләдем. Мин архитектор булачак, шуңа күрә парк өчен Казанга грант алып килдем. Һәм бөтен катнашучылар да безнең грант алырга Тавридада мөмкин. Безнең барлык 700 миллион сум грант буенча алырга мөмкин. Шуңа күрә бөтен-бөтен катнашучылар үзләренең проектлары белән бара һәм аннары төрле регионларга үзләренең проектлары белән кайталар. Мин ел буе барган идем Таврида форумына, үземне күрсәттем, безнең президентыбызны анда күрдем. Һәм бу елны мин инде посол форумы Таврида булачак эшлим. Белгәнемчә, быел Таврида форумы нигезендә беренче фестиваль үтәчәк. Һәм бу фестивальдә кем катнаша ала, нәрсә анда булачак? Әйе, безнең фестиваль беренче тапкыр булачак. Капсель бухтасында ул була. 4000 кеше без көтәбез һәм бу участниклар инде бу катнашучылар 18 яшьтән 35 яшькә кадәр килә алалар безгә. 20-26 августта безнең фестиваль була һәм мин бөтен-бөтен кешене анда чакырам. Әле без заявкаларны бирә алабыз. Ул августта була, син әйткәнчә инде. Һәм ничек анда заявкаларны бирергә була? Һәрбер тамашачы Таврида Фест сайтында үзенең заявкаларын калдыра ала. Әле заявкаларны 15 июльгә кадәр кабул итәбез. Барыгызны да Таврида фестивалендә көтеп калам. Катнашмыйча калмагыз, бик күңелле булыр. Дуслар, безнең Казаныбыз романтик очрашулар өчен гаҗәеп шәһәр. Беренчедән, бездә ачык һавада кинолар күрсәтелә. Мәсәлән, шушы ук Кабан күле яр буена килеп, кичке сәгать 9-дан соң сез рәхәтләнеп кино карый аласыз. Әйе, шулай ук 8 июньнән башлап Иске Татар бистәсендә шулай ук ачык һавадагы кинотеатр эшли башлый. Ул Шиһабетдин Мәрҗани урамындагы 10 йорт янында урнашачак. Әйе, бик дөрес әйтәсең. Күрсәтүләр шимбә көнне 20 сәгать 30 минутта башланачак. Без Наурызды сөябез! Балалардан да сәләтлерәк кем бар икән бу дөньяда? Бу кул эшләренә генә карагыз әле. Габдулла Тукай үзе дә, аның әкиятләрендәге геройлар да бар монда. Нәкъ менә шушы матурлыкны тудыручы балалар халыкара Сөйкемле Шүрәле бәйгесенең йомгаклау, бүләкләү тантанасына җыелдылар. Балаларны яклау көненә багышланган әлеге чара үзенә бик сәләтле яшь осталарны җыйды. Бәйгенең беренче турына 341 гариза кабул ителгән булса, аларның нибары 102-се генә өченче турга узу бәхетенә ирешә. Катнашучылар хәтта чит илләрдән дә килгәннәр. Я приехала из Эстонии. Участвую первый год, но это было очень необычно, ну, поэтому мне было очень интересно. Я просто взяла глину и слепила работу, которая мне понравилась. Она высохла, ну, ее можно было просто обжечь в духовке, и тогда получается полноценная работка, которую просто можно раскрасить. 2009 елда эшен башлаган 10 еллык тарихы булган бу бәйгене катнашучылар гына түгел, оештыручылар, жюри әгъзалары да үз итә һәм бу чараның әһәмияте турында искәртә. Безнең ният иң беренче башлаганда Тукай әсәрләренә бөтен милләт балаларын да җәлеп итү, Тукай әсәрләре белән таныштыру иде. Һәм инде мин хәзер ел саен кабатлыйм, күбрәк әсәрләргә игътибар итик, күбрәк әсәрләренә колачлыйк дип. Чөнки балаларга аларга таныш булмаган Тукай әсәрләрен өйрәтү. Менә аның иң беренче төп максаты шул. Икенчесе, эшкә өйрәтү. Монда бит нәрсә белән генә эшләнми. Менә нинди кул эше, бу чынлап та сәнгать, кул эше белән башкарылган сәнгать. Ул инде рәсем сәнгате түгел. Ә кул белән бала укып, фикерләп, әсәрнең эчтәлегенә төшенеп, шул нигездә үзенең шушы әсәргә карата булган уй-фикерләрен кулы белән ясап, башын эшләтеп, кулы белән ясау дигән сүз. Сөйкемле Шүрәле бәйгесендә бәләкәй вакыттан яратып катнашучылар да бар. Аларның берсе, Актаныштан Зөһрә Сәрвәрова уңыш формуласы белән безнең белән дә уртаклашты. Мин рәсем белән шөгыльләнәм ал туганнан бирле, дисәң була инде. Ә бу конкурста мин катнашам 6 яшьтән бирле. Һәм неоднократно инде мин алдым урыннар һәм Казанга күп тапкыр килдем. Ә бу елны мин катнаштым эш белән, яңа техникада эшләдем мин, җепләр белән беркетеп. Һәм миңа бу эш нык ошады. Кем дә булса ярдәм иттеме соң әлеге эшне ясарга? Иң беренче миңа әти булыша иде башта. Аннары соң мин үзем эшли башладым. Әтидән сорыйм мин менә нәрсә килер кертеп була, ниләр өстәп, менә шуларны гына. Җиңүчеләр өчен күңелле уеннар, мастер-класслар, очрашулар, экскурсияләр оештырылган иде. Кыскасы, моннан һәркем киләсе елда җиңү яулау теләге белән илһам алып китте. Айлы кичләр, айлы кичләр Калды минем йөрәктә. Айлы кичләр, айлы кичләр Сагындыра бигрәк тә. Айлы кичләр, айлы кичләр Гомергә сагындыра. Айлы кичләр, айлы кичләр Гомергә кавыштыра. Атта чапкан кеше һичшиксез адреналинның нәрсә икәнен яхшы белә. Машина, тимер белән идарә итү, әлбәттә инде, мал иясен иярләү белән тиңләшә алмый. Ат яратканны, үзенә йомшак итеп эндәшкәнне сизә. Татарстан буенча алып карасак, атларда йөрергә теләүчеләр саны соңгы елда шактый арткан. Казан ипподромында барысы бергә 500 гә якын ат бар. Көн саен аларны икешәр сәгатькә ат абзарыннан алып чыгып, юырталар. Чапканнан соң яхшылап юалар. Биш тапкыр ашату каралган. Өчесе солы булса, икесендә печән ашаталар. Самое главное, не показывать свой страх, не кричать рядом с лошадью, не шуметь, и полностью довериться инструктору и лошади. Тогда будет полное доверие и ничего страшного не произойдет. Принято уже с давних времен, что к лошади подходят только с левой стороны и седлают, и одевают уздечки, все с левой стороны. Садятся, ставят левую ножку в стремя, ручками подбирают повод, держатся за седло. И, отталкиваясь правой ногой, перекидывая правую ногу, садятся в седло. А слезают с лошади, скидывая оба стремени, потому что ножки стоят в стременах, наклоняются вперед и правую ногу сзади перекидывают, мягко приземляясь на ноги, на носочки, чтобы не отбить стопы. Сәләт шәхес 17. Карина әйтеп китә әле, шәхес аланында үзең дә бала буларак булдыңмы һәм элеккеге шәхес белән хәзерге шәхес нәрсә белән аерыла? Ой, димәк, мин э, кызганычка каршы мин Сәләт шәхес аланында э, сәлкеш буларак булмадым. Э, мин ничектер гел Сәләт Раушанга барган идем. Әмма дә ләкин әйдәман булгач, мин инде бөтен аланнарның тәмен белдем. Шуңа ул да булса инде Сәләт шәхескә эләктем. Ә шәхес аланы ни өчен шулай атала һәм анда чыннан да шәхеснең үсеше белән бәйле юнәлеш эшләячәкме? Миңа калса, шәхес ул инде исеменнән чыга. Сәләт шәхеснең төп юнәлеше ул да булса шәхси үсеш. Безнең программасы балаларның иҗади мөмкинлекләрен ачу һәм тормышта үз урын табу, әйе. Сменага әзерлек кыштан ук башлана диләр. Бу чыннан да шулаймы? Әйе, әлбәттә, без сменаларны инде ел дәвамында әзерлибез һәм кышта безнең әйдәманнар мәктәбе уза Байтикта һәм шул ук шулай әйдәманнар мәктәбеннән безнең эш инде башлана һәм без команданы туплыйбыз, киләсе әйдәманнарга үз белемнәр бирәбез һәм аннары соң безнең пиар кампаниясе башлана һәм инде программаларны төзибез. Безнең булачак төрле мастер-класслар, сәхнә осталыгы, әйе, ШТК осталыгы һәм без инде тырышабыз, тырышабыз инде, тырыша-тырыша видеороликларны төшерәбез безнең инстаграмларда, ВКонтакте төркемнәрдә, әйе, барысы бар. Шәхес аланы программасында нинди үзгәрешләр көтелә? Димәк, быел безнең программа э, әзрәк кенә үзгәрәчәк, э, чөнки элек Сәләт шәхес ул э, күбрәк ШТК юнәлеше белән бәйле иде. Ә быел безнең булачак 8 юнәлеш, нәкъ менә Сәләтнең 8 таҗлы йолдызы кебек. Ул да булса иҗат, фән, IT, спорт, ШТК, лидер, эшмәкәр, медиа һәм булды. 8 юнәлеш. Аларга, э, балаларга, ягъни мастер-класслар һәм дәресләр аркылы биреләчәкме бу программа? Әйе, әлбәттә, булачак безнең дәресләр түгел, э, безнең булачак мастер-класслар һәм обедтан соң безнең э, безнең булачак клублар. Ничек инде алар аерыла сорау булса, мастер-классларда балалар яңа белем алалар, ә менә клубларда алар үз белемнәрен калганнарга бирергә мөмкин. Шул клубларны сәлкешләр үзләре алып баралар инде. Димәк, мәсәлән, бию клубы булачак һәм анда әйдаманнар түгел инде, анда сәлкешләр үзләре биюләр куялар калганнарга. Димәк, остаханәләрдә төрле спикерлар һәм остазлар киләчәк, шулаймы? Әйе, әлбәттә, без һәр юнәлешкә төрле-төрле спикерларны чакырабыз. Мәсәлән, спорт юнәлеше алыйк. Анда без спорт белән генә шөгыльләнмибез. Без анда төрле спортсменларны, зур зур ирешкән спортсменларны чакырабыз һәм алар инде үз тәҗрибә белән балалар белән уртаклашачаклар. Сәләт шәхескә барырга теләгән балалар нәрсә эшләргә тиеш була? Барысын да бик гади. Сәләт портфолио нокта ру сайтына керергә, үз портфолион җибәрергә, анда бөтен өч ел эчендә дипломнарын һәм грамоталарын кертергә һәм инде гаризаны Сәләт шәхескә җибәрергә. Я помню чудное мгновение. Передо мной явилась ты. Как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Бу классик шигырьне без юкка гына искә төшермәдек, дуслар, чөнки агымдагы атнада бөек рус шагыйре Александр Сергеевич Пушкинның туган көне булып узды. Әй, Айзилә, күрәсеңме, ике гасыр үтте, ә егетләр кызларга һаман да аның шигырьләре белән мәхәббәт аңлаталар. Ә безнең яшьләребез Пушкин иҗатын яхшы хәтерли микән? Я вас любил. Любовь еще, быть может, в душе моей угасла не совсем. Но пусть она вас больше не тревожит, я не хочу печалить вас ничем. Я вас любил безмолвно, безнадежно, то робостью, то ревностью томим. Я вас любил так искренно, так нежно, когда я вам Бог, любимый быть другим. Мин яраттым сезне. Мәхәббәтем исән әле, бәлки мәңге сүнмәс. Тик ул сезне бүтән сискәндермәс, борчу салмас, сагышларга төрмәс. Мең үкенеп, мең көнләшеп сөйдем. Ялларга күмдем исмегезне. Бирсен Ходай, минем кебек шулай тагын кемдер сөя алсын сезне. Алгарыш юлыннан атлаучы Ислам Шәрифуллин Татарстанның Икъдисад министрлыгында муниципаль берәмлекләрдә кече һәм урта эшмәкәрлекнең стратегик үсеше бүлеге җитәкчесе, бизнес-кейс клубын башлап җибәрүче. Хәзерге вакытта Федераль университетның Икъдисад һәм финанслар институтында аспирантурада Ислам, иң элек инде, әлбәттә, синең үзең белән танышып китәсе килә. Кайсы яклардан син, кайларда укыдың? Кыскача гына сөйләсәк, мин үзем Мамадыш якларыннан, Мамадыш ягында үстем. Шунда төрле конкурсларда, төрле мероприятиеләрдә, төрле э, мәдәният мәйданчыкларында э, конкурсларда катнашып, мәктәптә укыганда үземне төрле якларда үстерергә тырыштым һәм бүгенге көндә Казанда икътисад министрлыгында төп эшемне алып барам. Һәм инде менә шушы министрлыкта эшләү бәхете ничек елмайды сиңа? 2013 елдан бирле мин үзем эшмәкәрлек юнәлешендә эшемне алып барам. Без э, Бизнес Кейс Клуб исемендәге оешмабызны булдырдык 2013 елда. Шул, шул оешмада яшьләребезгә төп проблемаларын ул э, эшмәкәрлек, мин киләчәктә кем булырга телим, Эшмәкәр булсам, ничек мин бу юлымны ничек башларга тиешмен дигән сорауларга җавап бирергә 2013 елдан бирле яшьләргә булышабыз. Инде бүгенге көндә 10 меңнән артык яшьләр безнең төрле проектларыбызда катнаштылар һәм көннән-көн аларның саннары артып бара. Синең Инстаграм битеңдә дә карап барабыз. Менә бер генә дә буш секундың, минутың юк синең. Әйдә, менә монда утырып сөйләшик әле. Безнең бөек шагыйребез Габдулла Тукай шулай дип әйтеп үткән. Эй, сабыйлар, эшләгез сез, иң мөкатдәс нәрсә эш. Эш агачы һәр вакытта бик юмарт китерер җимеш. Менә җимеше инде аны шул эшмәкәрнең ул нәтиҗәсе. Эштән бераз гына читләшеп, әле синең шәхси тормышыңа да күз салыйк, Ислам. Менә моннан кала, шушы икътисад министрлыгында эшләүдән кала, син тагын нәрсәләр белән шөгыльләнәсең? Гомумән, шөгыльләнергә вакыт каламы? Андый буш вакытлар буламы синең? Һичшиксез, менә без эшмәкәрләр белән дә, бизнесменнар белән дә күрешкәндә, э, без аны йөртәбез, менә компетенцияләр бар бит безнең һәм күнекмәләр. Аны бүгенге көндә hard һәм soft skillлар дип йөртәләр. Менә уңышлы булырга теләсәң, менә эшмәкәрләргә дә гел, мин бүген эшмәкәр булыйм дигән теләктә булсаң, ул беренче чиратта үзенең компетенцияләрен булдыру. Ә инде аны булдырыр өчен көндәген ул спорт белән дә шөгыльләнергә кирәк. Мин үземнең э, карате белән дә мин э, 7 ел дәвамында карате белән э, шөгыльләнәм. Бүгенге көндә мин үзем өчен спортзалга йөреп, шулай ук каратэны онытмаска тырышам. Шулай ук шахмат уйнарга бик яратам. Күнекмәләр шул очракта гына үсә. Кайчан без көндәген тырышабыз, башлап кына түгел, менә иң зур безнең проблема ул без башлыйбыз һәм ташлыйбыз. Ләкин башлаган эшне җиренә җиткергә кирәк. Ә бүгенгә ярты сәгатьлек тукталышыбыз азагына якынлашты. Синең белән Айзилә һәм Ваниләр очрашканга кадәр сау бул! You don't even have to try. No other lips can make me cry. But there is something about the way you look, something from my heart you took tonight. And I don't mind. And I want this, tell me if you want this, baby.